Бүгін өзінің туған күн бейрамын Рания Рамил қызы Зияддинова қаршы алам. Тұрмышыбызға ен, ешәуімізге нағыны істеп дүнияға келген, шат езлі, яғымлы елмаю білән ерегімізге ешәу кіші істеуші ұнығым. Зияддинова Рания Рамил қызының бүгін бірінші юбилей бейрамы, 5 еш туған күнім. Күз қарасы кебек қадірлібіз, ерек парасыдай ғазизібіз. Біз сенің барлық қиялларыңның тұрмышқа ашуын, юлларыңда ышанышлы дуслар ғына юлдаш болуын тілейбіз. Әти әнеңнің куанышы, дәу әниләріңнің юанышы болып, тәуфиклы бала болып өз сабыйым. Бізге һәм туғанларыңа сенің білән ғұрланып яшәргә насип болсын. Бәхетле бол, тәуфиклы бол, и күземнең карасы, дип дуа укый ярата дәу әнисе. Көнләп түгел, айлап, еллап үстең, инде менә 5 яшькә дә җиттең. Шатлык истә безнең күңелләргә нур сибүче якты йолдыз булып, и оныгым, син дә бер чак олы яшькә җитәрсең. Менә шундый зур бәхетне Ходай үзеңә дә бирсен. Гомерле, бәхетле, тәуфиклы, ягымлы булып үз кызыбыз, ирешсен күңелеңә нур булып, бүләккә юллаган җырыбыз. Изге теләкләр белән дәү әниең Сания, бу теләкләргә Илназ абыең да кушыла. Инде бүлҗиттеләр балалар, хәзер инде бала балалар. Яшәүнең миннән соңда каласы, әй баламның баласы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Атлауларың йөришең хәрәкәтең, нәкъ безнеңчә Ходай хикмәте. Синдә каным, синдә минем гадәтем, кадерле мәшәкатем. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Карт әниләр, карт әтиләр булуы, бәхет икән онытуы. Яшәүнең бездән соңда каласы, әй баламның баласы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән